Сәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Пиямбәребез әйтә, Мән дәллә галәл хәйри кәфәгыйлиһи, кем дә кем берәр изгелеккә сәбәпче, этәргеч булса, ул шушы изгелекнен савабына ирешер. Пиямбәребез әйтә, кеше бу дөньядан китеп баргач, анын гамәл дәфтәрләре ябыла. Сул яктан да, ун яктан да, әйе, Гамәл дәфтәрләре ябылгач та, әйе, ябылганнан сон да өч төрле юл белән тагын шушы гамәл дәфтәрләре өстәлә. Беренчесе, нинди? Беренчесе, ул да инде Аллаһы Тәгалә хозурында кеше бу дөньяда яшәгән вакытта үзе өчен генә түгел, бөтен бөтен кешеләр өчен дә файдалы булган гамәл эшләсә. Икенчесе, ул да инде берәр гыйлем. Гыйлем өйрәтәбез икән, аңлатабыз икән, дога өйрәтәбез микән, яки берәр дөньяви бер һөнәргә ия булдырабыз микән, үзебезнен тәҗрибәбез белән уртаклашабыз икән, ул тәҗрибә белән файдаланган саен, гыйлем белән кулланган саен, өйрәтүче кешегә, бу дөньяда булмаса да, барып торыр. Һәм өченчесе, Пиямбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, ул да инде мәрхүм, мәрхүмәләрнен балалары. Оныклары, анын туганнары алар исеменнән берәр изгелек эшләсәләр, Коръән укытыпмы, дога кылдырыпмы, әйе, кайсы көнне уздырсалар да, чын күңелдән эшләсәләр дә, мәрхүм-мәрхүмәләр исеменә атап эшләнгән вакытта, Эшләүчегә дә, бу дөньяда яшәгән кешегә дә язылыр. Һәм мәрхүм-мәрхүмәгә дә үзе катнашкан, үзе оештырган, үзе шушы изгелектә өлешен керткән кебек, Алла бирсә, язылыр.